Казан сөйлей. Хайырлы күн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. 15 сәгать 10 минут. Сез Татарстан радиосы тапшыруларын тыңлайсыз. Әдәби драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүген без сезгә Гариф Ахуновның Ардуан Батыр исемле әсәре буенча эшләнгән радиоспектакль тыңларга тәкъдим итәбез. Аның режиссеры Әсфан Ильясов. Рольләрне башкаралар: Мирсәет Ардуанов, Празат Исәнбәт, Нәфуш Илдар Хайруллин, Зөлхабира Флора Хамитова, Бахтияр Габдулла Фатхуллин, Шамук Рәшид Шамкаев, Кинҗәбулат Рәсим Салах, Нариман Нурисламов, Илдус Әхмәтҗан, Крутанов Наил Әюб, Хангилдин Әсһәр Шакир, Вогинов Дусил Касимов, Зуев Госман Әхмәтҗан, Сагайкин Ирек Бахман, Шалага Салим Мифтахов, Сираев Ринат Таҗетдин, Мишка Дилюс Ильясов, Месеедов Шамил Бариев. Алып баручылар Рәшидә Җиһаншина һәм Габдулла Шамуков. Спектакль магнитофон тасмасына 1978 елда язып алынган. Ардуан Батыр. Радио спектакль. Беренче 5 еллык ударнигы, Ленин ордены кавалеры якташыбыз Мирсәет Ардуановка багышлана. Биризнак қаласында һәйкәл бар. Дәү такыр башлы, мыеклы бер кеше биек постаменттан уйчан гына карап тора. Һәйкәлне карарга килүчеләр мәрмәргә чыгып язылган сүзләрне укыйлар. Мирсәет Ардуанов 1866-1959. Укыйлар да уйга калып торалар. Пушкинга һәйкәл бар, шагыйрь. Чайковскийга һәйкәл бар, композитор. Чапайга һәйкәл бар, сугыш герое. Кем ул Ардуанов? Ник аңа һәйкәл куйганнар? Ардуан Мирсәетне замана давыллары кайларга гына илтеп ташламады. 10 яшеннән байларда көтү китте. Хашим байның йортын яндырышкан өчен 1 ел төрмәдә утыртып чыгардылар. Аннан Казан пекарняларында утын кисте, ипи пешерде, атлы эштә йөрде. Өйләнеп, гаилә бәхтен татырга өлгермәде, Герман сугышы чыкты. Патша армиясында ипилек кызлык Русияга өйрәнде, грамот алды. Ике дөнья бугазга бугаз килгән дәвердә кызлар ягында торып, гаделлек өчен сугышты. 21 елда гына өенә әйләнеп кайтты. Совет биргән җирне тырышып, 4 куллап чәчәргә чыктылар. Игеннәр угып китсә, ни дияр идең кана?
Сен дегенче генә мени. Яз башыннан бер тамчы яңгыр таммады. Җир кипте, яргаланды, таш булып катты. 21-нче елны иген таруны, мал-туарны кырып килгән ачлык афәте Ардуан Мирсәеткә дә кара кайгы китерде. Хәзер ул ялгыз башы гына түгел иде инде. 2 бала, хатыны, үзе барысы 4 кашык. Бүрек белән киңәшеп, башын капшап торгач, туган ягы Актаныш авылларыннан, Иске Кормаштан, Зияштән, Кайын Түбәдән грузчиклар әртиле оештырды. Шулар белән бергә Идел Кама буйларын айкарга чыгып китте. Әртилне бер нәрсә куатырды: акча. Акча инде йорт җиткезергә, атлы тунлы булырга, әдәм рәтле яши башларга мөмкинлек бирәчәк. Ардуановның 15 кешелек әртиле Пермь пристанена килеп туктаган Волгарь баржысыннан йөк бушаталар. Gärregem. İde sayırar kaşım sanduğaşım Mirsayit avzı can kisegim ha. Ey Şamuk tırışık mıdır? Almaşım tegermeşim. Lersettiligini yuttun benler razdı vaz. Yani. Men bit bilak bilan ishlayim. Sening shekilli. Tut indi. Kolunu sıktasın. Bulda jigitler, koş şunda. Koy, tuta. Ya Şamuk, söyle bitirmedin. Men bilak bilan sen. Sen til bilan soyisqan. Sening tiling yo'q mı ne Allah bandasi? Mana. Mana til deysan da tilingda. Jitar endi nafus. Beylenme indi Şamuk'ta. Yari, alay bulsa bir Seyit Avzı. Evet deybiz indi ha. Evet jigitler, evet. Hey Şamuk. Şayartan bitindi mi? Lakin andı tilini hırsız tutup bulamani. Nitsin gilmiga beylenesin. Şayartağına bitel Şamuk. Ne? İpi tura. Vaya talinkanı bir adam ya. Yigitler, bu halktan başlayan mehuşka bir evdin de. Kisöğüne be. Başın yana olsa, meyin üzerine kaldır yama. Ötken tilli de indi sen nefus sayrar kış ha. Mirsayit, tutasın mı? Yok. İşiniz jigitler iş. Ey malades işmasan Mirsayit Avzı. Yigitler koya onun ilişin özüm kötəriyim əli. Раньше батке куда видишь? Мен Mirsayit'ke artil başlığı. Təlinka tutup qararga buldu. Baş şeytan, tıkırganıge tiline. Orakının teminde siz mi kaldın? Arduanı fertiye şuşulan. Bulsa ne diyorsun? İşke yallanırga kelgen edim. Qara, bir deysem qanati ko'rinmi, bo'ri deysem quyrug'i yo'q. Alay deysen mi? Maslihat. Lakin iş ağır bit bizning tuğan. İşning bir qayda da jengili yo'g'aning abzay. Mana, eski ovuzdan yana so'z. Qarali, og'ay, bilaging tozamisan? Sinab qora Mirsayit Avzı, sinab qora. Yeli. Ko'rxadani g'ayratingni. Sabahtu yigit. Qarali, ayda. Dışı güzeli tegermeşten jigitler dış. Mana tuğan. Şunu ko'tarib barjaga kiritib qo'ysam olamiz. Ya, anlaşıldımı? Qarali, og'ay, alla qo'lingga ko'tarib bergan ekan. Abzay, sen metan o'zingda ko'tara olmaysan. 2 metrli bo'y o'stirsan da. Bu nitgan nahar. Qarasal yigitlar.
Bir ел кыштан мыскыллатып торабыз бит, а? Олосының иманын. Шулай дейсеңме, туған? Орын бир әл жігітлер. Көрдіңме татар егітлерін ешли? Көтерді бит, көтерді. Бәхәсләшергә кирәк иде. Аракыдан. Ağzını bilip aç dost kişi. Arduanov Mirsayit diler anı. Savan toylarında meydan tutkan işi. Arduan batı. 12 pıtlı тәгәрмәшне тәгәрәтте бит, егетләр. Әгәрәтте шул. Кыш та бар икән Мирсәет абый. Әйе, кыш бар, ләкин... Нәрсә, ләкин? Пристаннарда булганып йөрүгез җитәр мәллә якташлар. Әкәмәт. Шын эшкә тотынырга вакыт түгел микән? Син кем? Сиңа бездә ни кирәк? Фамилиям минем Нурисламов. Исемем Нариман. Мин үзем Казан татары. Дәгъвалашырга килгән дип уйласагыз ялгышасыз. Миңа сездән ни кирәк дип сорыйсыз икән, әйтәм. Сезнең миңа үзегез кирәк. Туған, сен турысын сөйлә. Без туры сөйләгәнне яратабыз. Специальность кирәк сезгә якташлар. Профессия, белдегезме? Илдә бик зур эшләр башкарылырга тора бит. Әйе, яңа заводлар, электр станциялары салырга торабыз. Тракторлар кирәк, ашлама кирәк, бик күп итеп иген үстерергә кирәк. Син якташ булсаң, якташ бул, Нурисламов. Бик озаклап әгитләмә. Озын сөйләшергә шама да юк, вакыты да ул түгел дигәндәй турысын гына әйтеп бир. Кая барырга кушасың безгә? Кемгә мөрәҗәгать итәргә? Бериздәктә химкомбинат салабыз. Килсин безгә Ардуанов. Үзем генәме? Әртилең белән. Ничә кешесез? 15. Бик яхшы. Ә безгә 15 мең эшче кирәк. 15 мең. Ана без анда барып хур булсак? Син бүген энем монда, иртәгә әллә кая? Ала канатлар бетмәс монда. Паша. Тукта, җегетләр, тукта. Ярый якташ кем Нурисламов. Без анда бардык ди. Соң анда нәрсә атабыз? Яхшы. Сез бүген Ардуанов 12 пот күтәрә аласыз. Әйе. 5 елдан сез күпме күтәрә алырсыз? Бериздәктә сез һөнәр алырсыз, кадровый эшче булырсыз. Сиңа нинди интерес? Мин сезне көчләмим. Мин сезгә яхшылык теләп әйтәм. Совет властена хезмәт итәргә кирәк. Власть. Ул үз яң кайра, алдатмас. Без кишер тотып калырбыз. Подъемны бирерләрме? Бирәбез. Туктале. Торып тор. Бирәбез дисең. Син үзең кем буласың соң? Кадрлар бүлегеннән мин төзелешкә эшчеләр җыям. Күптән шулай диләр аны. Беләне. Эш уңмаса, шәфкать көтмә кордаш. Ват. Сөйләштек. Килербез, карарбыз. Эшкә җегетләр, эшкә. Химстрой дигәне бигрәк әкәмәт нәрсә булды бит. Палушка бирделәр, подъемный тамызлар. Каралы. Шактый кеп чыкты бит бу. Шактый булды бу әкәмәт. Эшәй эшлибез. Шуның исменә төшүне түгел, әйтергә тел теш арасында буталып кала. Акча түләгәч син аның исемен. Все же, ничегәлләр бу? Юк, укый белмим бит мин. Ана Мирсәет абзыйдан сыра лучше. Контурда ул. Нәмә кирәк, Бахтияр агай? Укып бирәле менә бу әкәм. Укый белмәйм. Аяттан хәтерләйм. Контур Березний хим строй.
Bir kima biri hatta galası. Yok bilirsin. Bir izli kim kantor anasını kimanın. Akşaldınız mı jigitler? Oldu bir Seyit abzı. Kubelegim, tügelegim, almağaşım, sandıgaşım. İşler ümitle korunamaydı ha yigitler. Bulay varsa ıttırmağı şekilli. Bana zimlankası gına. Zemlankası şu kınıp gitsin. Akşası tüşümlü bulgaç. Siz onu işleyimizde ayda paşşal. Gidelim bunlar. Şulay. Lekin tege yaktaş Nur İslamov sözleri baştan çıkmay. Spesialist digani. Onысы bizga kerakmi? Akşa işleyimizde bundan yol. Aha, ular ratlanıp kalganlar. Qara, birisi butunlay shemar. Здравствуй. Benim ismim Nikolay Vodinov, Sensirmen. Kaldır Tatarını kalka, tıkır, gittik salırga. Tıkır? Kimga tıkır? Kimga? Endi yarı yıl boyunaydı yigit. No, Tatar var. Nemisin ha ipi şurligine? Kanşaymış. Alar yaxshi yigitlar. Работящий. Ut şekilli qabılmağız görmeysizmi yalar isrek? Urmanı şebette yigitler. Xalqni tor ustozligida qo'yib kirtashaklar. Narsa. Avatta kot. Akşa deyip avru alası yok. Spitsovka, dürüst rezini tıklar versinler. Ayan topsunlar, şunu anlatalmayım Ha mina что? Ana заграницаны satıp alsınlar. Kaçta barali? Agradisyon satып alış үшін түгел әлбәттә. Тыңламағыз аны, ей, biz бүгін Павловшка деп. Haydi! Narsa bulaydı bu, girsin. Kayda Yaktaş, kayda Nur İslamov. Kız jitti. Mındı kiyim bilen sazlıkta. Mirsayet ağay, ben sizonniktar. Dürüst, işi gerek bolğaçtabay bizge biz tilegenir. Ha, miş başında yatarğanı. Hay haylakar özün kubelegim tügelegim. Gitti sana til bistesi. Hazır min tiziliş başlığı Krutanovka varam. Sileşem. Biz bit mında işlerge kildik. Akıl satıp verirge tügel. Sen ondan etindi. Türeler olduğunda bir jibip düşme. Yeme bir Seyit abzı. Ayak tırap sileş. Biz Rubuşi sınıf digin. Rubuşi sınıf başını aldı digin. Şolay bulgaç bizge barlık konkret şartlar bulurga tiyiş digin. Yillemeger şunsun da isimden çıkarma. Türelerin hatırın kaldırmaslığı itip güne sileş. Duamallık bilen bu dünyada pişağım da kırgan kişi var. Tutasın. Sazlık kakırga deyseler. Ya bir Seyit kurda şimdi savunma. Bir vakta. Bu istuksana tuğalap ni tuğalap. Şolay. Şulayda tuğan kayılara bu teliş bir meseler nişler bet. Son temini bilen aldırırga. Sen Mir Seyit abzı kayın. Siyim bilen kirip baş türeler yanında. Jaylap kına, maylap kına, bulay digin, kubelegim, tügelegim digin, neşenligim, türekayım digin. Sayırar kışın, sandıgaşım digin, minin ertilge birer jünlerek birer iş tapsana. Sazlıklarda yürtmeseler digin. Yarı dokuy başım bir tuğalı. Hayır diyor. Hadi Allah'a tapşırlar. Yitirim olurga kire. Biz yigitler bir içi baluşu diyenlerin birazgına jibitip almayız mı? Allah'ım. Tağzale Mir Seyit abzını kıtmayız mı ne? Yaxşı bulur mikasın yigitler. Mir Seyit işleyimi. Şu hatta akıl üretip damaklar gibi bitti. Eyde brigat. Bir şiirlik şal. Hayda. Aşkı girmediler mi? Kire kaytası bu sen Mikhali dersin. Ey Kalala bey, kuda nedir? Kuda. Omuzunu kırışanlı salıp tırıp jip Raskolgon! Nikolay zamanı tugul bu sana. Ay halat mında. Haber taralıktan görgen ha. İptaş Arduanov tugulmi? Bilezim uskenim. Bek yaxshi etgansiz kelib, sizni Nikifor Stepanovich izlatgan edi. Aydagiz. Ratsız kaya. Haya. Bizni kutadi. Kıskırılsan, yıldırağın gördün mü? Şap, vesselam. Rahim etigiz. İptaş Arduanov, aydagiz. İptaş Arduanov. İşer misiniz?
Исәнмесез? Рахмет отырыңыз. Рахмет. Көптен шырашырға керек еді бит. Вақыт. Кайфыңыз нешік? Қойда орнаштыңыз? Зырянка елғасы бойында, землянкаларда. Сіздің артелда неше кіші қазір еді Шардуанов? Келгенде 15 еді, қазір бір 117. Ненде халық? Қайсы милләтті бәйтуім? Татарлар белән башкортлар. Бик әйбәт. Бик әйбәт. Сіз аларның телен ғұрып ғадаттарын яхшы білесіз. Түзілішке файдалы булыр бу. Менә нәрсә, иптәш Ардуанов. Түзілішне торф сазлыгыннан башларга туры киләчәк. Урман кесеп бетте. Ни өчен сазлыктан? Менә ни өчен? Тимер юл станциясеннән төзелеш майданына дамба сузарга кирәк. Юлсыз бит без төзелеш материалларын ташый алмыйбыз. Минем монда ни катнашым бар, иптәш начальник? Хикмәт шунда, иптәш Ардуанов. Без төзелеш итәкчеләре дамба салуны синең артелгә йөктәргә булдык. Ни өчен именно миңа? Беренчедән, урман кесү эшендә сезнең артелдән дә тәртиптәрәк артель булмады, икенчедән синдә пролетар закалкысы. Сез каян беләсез? Аркетыңны карадым. Патша төрмәсендә булгансыз, гражданнар сугышы мәктәбен узгансыз. Аннары мин бит күреп торам. Көн сайын сине сорап киләләр. Уен эшме, эш ай эчендә 15 кешелек артелдән 117 кешегә җиттегез. Ничек, иптәш Ардуанов? Булырмы? Артельчеләр әйткәне, сазлыкка керергә булса килешмә Мирсәет абзый дигәннәре. Әмма дә ки күреп торам, җитәкчеләр минем артельгә өмет багылый. Мәсьәләне аңлаганың өчен рәхмәт, иптәш Ардуанов. Тик менә нәрсә, хәзергә спецовкалар юк. Бу нитек тә бир алмыйбыз. Шабата булырмы? Шабата кайтартдык, складтан алырсыз. Струмин, Көрәк, кәйлә, таш кынасылка. Кайчан эш башлыйбыз? Иртәгә, иртүк. Эш авыр булачак, иптәш Ардуанов. Ике артель торф сазыгына керүдән баш тартты. Егетләргә туп-тура әйтегез. Төзелеш темпын сез билгелисез. Аңлыйм, иптәш начальник. Булдырырбызмы? Булдырырбыз, иптәш Крутанов. Ну, егетләр, эләктек дисәң дә эләктек. Өченче көн эшлибез. Бу балчык шәшкә генә түгел, эшкә дә кирип тор. Башка бригадаларына юрап та бирмиләр. Трай тибеп йөриләр. Без шуш кашыкынны. Күтәр, әйдә. Кемдер бу дамбаны салырга тиештер лабаса бактия. Нигә именно? Нигә без? Татар башкорт көсле дип, безгә кустылар. Дәнәбешләр. Уеннан суга батып эшлибез. Акча дигәне тамамы юк мәле. Күтә керәм мин мондый эшкә. Бу эш түгел, каторга. Җитте шукынып китсен, акчасы шукынып китсен, дамбысы. Син кемгә төкерәсең? Кемгә төкерәсең, Нафуш? Иптәшләреңә төкерәсең. Утын кисәргә, пожалуйста. Мондый сазлыкта батып йөргә юк. Як, минем башым ике түгел, җитте. Бар, энем, бар. Әмма дә ләкин авылга кайткач халыкка әйтергә онытма. Мин диген Набиулла диген иптәшләремне иң авыр вакытта ташлап качтым диген. Бар. Акшаң югалмас, авылга җибәрбез. Сез битни. Мирсәет абзый җан кисәгем мин бит. Ни бит? Дөрес түгел белесең, егетләр. Дөрес түгел шул. Ярый хуш. Син киттең, мин киттем, Бахтияр китте, башкалар кузгалды. Адам баны кем салачак? Без җәһәннәмгә алып торган буржуйлар кайтып салачакмы? Мис башын тагынган ул. Күрше хатын мич башы. Соң егетләр, эшләр барамы? Иптәш Ардуанов. Бара, майлаган арба шикелле. Аңламадым. Тубыктан сазлык, алмашка аяк киеме дә юк. Ял вакытында чәй içеп алсаң, эшләр җылынып китәр. Дөрес. Татар чәй ярата.
Проразуев! Бүләктеріңді шығарады! Мұны бұл ящикте шай, мұна мұнсында шекер. Мына асы сен рахмат түлейді. Жамағат, шай білән шекер бар әттәгәресі. Hayda, uşaqlıyor. Hayda, çay içeriz sana. Міне яры бала турында иптәш Ардуанов. Дөрес әйттең. Уйларга кирәк. Ширатлашып ял итәрбез. Артель синең кулда. Шанам, иптәш Ардуанов. Дисциплина булыр. Ушак яга башлаган идек. Сагайкин постройкомнан тыйды. Пожар дигән була. Чепуха! Зуев! Ушак ягуны берәү дә тыймый. Иптәшләр, ишетәсезме? Ушак ягуны берәү дә тыймый. Çay içersin, ayığa şimdi. Иптәш Ардуанов, кил әле бирегә. Үзеңә генә әйтәсе сүз бар. Безнең бурыч завод салыгына түгел, кешеләрнең аңында социализм орлыгы салу. Иң авыры шунда ки, кешеләр арасында гасырлар буена киртә булып торган нәрсәләр бар. Менә шуларны җибереп, без аларның аңында эшкә яңа караш, үзләре арасында яңа мөнәсәбәт тәрбияләргә тиешбез. Синең артельдәш яхшы, әле тегеләрендә революция дошманнары әле бетмәгән. Алар ярыкларга пусканнар. Теләсә кайчан башларын калгытырга торалар. Шуның өчен безгә һәр вакыт сак һәм уяу булырга кирәк. Ярый. Без артыгын сөйләшербез, иптәш Ардуанов. Зуев! Ардуановтан ялгыз писание салырсың. Әйдә. Озат мине теге артельгә. Mirseid abzый, сайрар кышым, түрдән үз. Шамук, алмағашым болболым, кружка белән шәй бир әле, шикәрен шәлләмә караны. Кол җилешенә әйбәт иттең, Мирсәйд кырдаш. Әллә мәйтәп икенче мәртәбә ялга туктаган. Берәр шуллидә килешеп ясамас. Кымыл харарга кирәк. Әнәме? Һинең һүзең закон? Урыс саныла әйбәт хукалайһың. Аңсы булмас. Шүллиләр, кымызлар, мөдидә торган булсагыз башка артельсезләгез. Кузгалдык, җәмәгать. Кузгалдык. Без эшлисе эшне озын койрык сарбай килеп эшләмәс. Рельсына сук, киня булат. Чиста су бетте. Нәрсә суга барып кайтсын әле, Мирсәйд кырдаш. Яра, үзем барып кайтам. Яхшы. Үзеңә генә авыр булмасмы? Соң мен бит Ардуан батыр артелиннән. Марканы төшерергә ярамы егетләр? Кеше дигән марканы төшермәсин җегет. Киня булат? Нәфештән суга барып кайтабыз. Бул! Ярый. Киттек бе? Хәттән урам аркалашта. Сакламагыз. Ярый. Әйдә кинә була. Әйдә. Татарва кузгалды. Сездегезме? Тайганы белмиләр алар. Тагын бер-ике көн суыклар китә. Алар аннан әллү 2 креста. Сагайкин җирдә. Черт. Ошаган дьявол. Яшсин, Петруся. Синең өчен дөнья самогонда, финка чечеткада красотка. Татар чыдам халык. 50 градуслы салкынга да баш пешәрлек чилләгә дә түзә. Башкалар спецовка таләп итеп эшкә чыкмады. Алар чакта сволочь. Нинди нәтиҗә чыгарабыз? Җирдә. Тарт инде, тарт. Уйнасын әле, уйнасын. Ышкындып бар. Яшь әле син. Башыңны эшләтеп кара, аңладыңмы? Аңламаслык нәрсә бар соң аның, господин Сагайкин. Ташлап боргалануыңны.
Иттен господин болайын мен сеңа. Постройком секретарі Сагайкин. Аңладың ма? Мина барыбір, господин. То есть, иптәш Сагайкин. Господин деп айттың, иптәш деп айттың. Икісі де начальство. Тик мен, Ксенофонт Иванович, бір нәрсені башыма сыйдыра алмайым. Нишләп сен иптәш постройком секретарі ике сүзнең бірінде аңлашылдымы, аңладыңмы деп сұрайсың? Нәрсе деп сұрарға бұйырасың, Ғали жәнәп шалага. Аңлаталдыммы деп сұрарға керек. Ненде айырмасы бар? Аңладыңмы дегенде сен өзіңні ақыллы, мені дурак етіп санайсың. Аңлаталдыммы дегенде, киресенше, сен дурак, ә мен ақыллы болып шығам. Білесің, шалага. Теге заманда болса, мен сені көп лығырдатып тұрмас едім. Арқаңа қамшы білен бір гіне ұрыйдым. Кімнің ақыллы, кімнің дурак екенін білер едің сен. Аңлаталдым мекен? Заманасы ул түгел, Ксенофонт Иванович. Заманасы ул түгел. Қолан қысқарақ. Ярый. Ярый. Теш ыржайттық жетер. Шалага. Бүгін кешке Ардуанов артелінен бір-екі кішіні Камаринскийға бейт аласың. Алғам. Яшасын кинжал, яшасын күсәк. Кинжал әзірге керекмей. Күсәк болса жете. Ақша дейсің енді. Иә. Яратам ақшаның шығыр келгенін. Мә? Тағы. Тамшы. Мә. Бір-екі кішіні Ардуанов артелінен бүгін Камаринскийға өлмәслік етіп. Шо, кімдір келі? Ардуанов артелінен елға бойына келелер. Керек қайтышлайбыз аларының әбей бабаларын ізге чырырбыз. Мен кеттім. Ярый. Вақланғансың, господин поручик. Бандит, бля... Сайланып тұра тұрған заман түгел. Рус білән татар арасын бұзарға керек. Талашсынар, суғышсынар. Бізге уақыт тұтарға керек. Эх, Сираев. Қышқына жетсін. Онлайн дешні жейіп жіберге бұла. Қаптырсаң, чуртанны қаптырға керек, господин поручик. Иптәш постройком секретаря, дурак. Сенің бандитлар ішіні қызу тұталар бұғай. Ләкин олардың сабылыға керек, баралдық. Мен Ардуанов артель янына қағылам әлі. Яқшы. Киня Булат қаралы, кім сызғыра екен ол? Мен қоям білән тей. Мен бит мұнда, емен ұрғанда. Тоқтал, қора әнәттігінде қуақлық артында кімдір бар бит. Қаралы неге яшырна екен ол? Әдір қарай бұдыны. Әй, тұманда. Киня Булат! Қайнат атағы, кәсіңер құрал қайнатсың. Қызғанма! Мына сізге норма! Мына сізге ударникла! Егітлер, не үшін? Сізгелер саштар! Өтірден бағайды. Рас! Қынды келі! Әйдап келді! Қосты! Қысқырған дауыс естілді. Нәфіш даусына шаған еді. Бірер яуызлық ішлеп ташламағайлары біздің жігітлерге. Бұл нәрсе бұл? Нәфіш? Нәфіш білән Киня Булатны өттіргеннер? Қоя. Қабақатлер. Қоялы. Yok, Нәфіш исән. Киня Булаттайсың.
Қинап қына кеткені. Алмағашым, түгәрәгім, асыл қышым сандуғашым. Бұл нәрсе енді бұл Мирсайыт абзый. Не үшін біздің жігіттерін әт турында қинап ташлағандар? Кімделердің зияны тигені бар? Жоқ, Мирсайыт құрдаш. Мұндан ішқынырға керек. Мен білем, кемеші бұл. Кем? Хулигандар іші. Ішлеміші ақшаларға тілеу кішілер. Соң ішлесіңдер? Біз бет иконармын өтебес. Шолай болғаш ақшасы да? Кімгедір шу шамы. Жоқ, кентерге керек мұндан. Барымызда бірәм қақ. Жебеттішме, ол хулигандарға ғына түрлік күшті барбыз. Бізні қорқытмақшы болалар. Дұшман тұзағы бұл, біз мұны бұлай қалдырмайбыз. Көтеріш. Жоқ, бұлай қалдырырға ярамай. Мирсайыт абзый, әйткені. Қазір балталып бүтін хулиганларны турақлап шығам дейді. Шамығыным, дұшманның исәбі ұрыслар білән бізні ітлімәшілі итерге. Кімгесің оннан интерес, кімге файда? Дұшманға. Қашарға керек мұндан, қашарға. Жоқ, ұзақ тілні тішләп яшадық жетті, мұны бұлай қалдырмайбыз. Махсус комиссия председателі. Қаралы, милиция шақырғандар. Демек, хулигандар біле чынлап күрәшілге жиналар. Туптан керек еді, біздің екіге әттетіп қирадылар. Ана, партком секретар Хангилден шықты. Крутанов та, сөзді ол башылар енді. Ол башқа бейша, сізер үшін башлық алабаса, не бұл сандан сұрайлары? Ақырын, Крутан ояуыра басты. Иптәшләр, көріп тұрам, сіз мұнда іштен соң жиылғансыз. Арғарығызны да білем. Іштің бенихая ауыр болуы да меңа мәғілім. Қазір біздің сөз түзіләшәк икан комбинат турында түгіл. Урамдағы 20 градус салқын һәм юыш дымлы землянкалар турында да түгіл. Йоқлаған жеріміз ағаштар білән салам матрас, ашағаныбыз күгәргән ипи білән шірік бәрәңгі турында да түгіл. Неге? Алар турында да сөйләшіп алам Сөйләшербіз. Бүгін біздің жиылышның түп мәселесі түзілішке қымышау етуші хулиган бузатерларға қаршы күрәш. Аяусыз күрәш. Чөнки бұл политик мәселе. Тәртіпсізлік әлі қоша бітірге уақыт еді әттіғанасы. Сөз түзілішке қымышау етуші хулиган бузатерларға қаршы күрәш алып барушы махсус комиссияның председателі постройком секретары Таш Сагайкинға берілі. Иптәшләр, ил күзен түбәп бізге қарый. Азот тук заводы илнең бірінші химия флагманы. Азот капитализм білән қушылғанда жиміру, қыру, суғыш һәм үлем. Азот социализм білән қушылғанда юғары уңыш, хезмәт кішісінің тұрмышын бүтінәйту, ахыр келіп азот біздің шартларда культура. Шулай булгач, әйдәгез киләчәк көне безне матур итеп корыйк. Социализм иленең индустриясын нык итеп салыйк. Хулиганнар, нишләтәр заларды? Нигә безгә эш киеме бирмиләр? Сен безне сүз боткасы белән туйдырма. Конкрет әйт. Конкрет! Ул бит якты киләчәк турында сөйләй. Ни пшагыма миңа якты киләчәк. Хәзер бит кияргә күлмәк, ашарга ипи булмаган. Сен карданы фуклар акчаны күрә баласы. Сиңа кем сүрә алырга кумашау, син үзең хулигандыр әле. Мин бу сорауны көткән идем, иптәшләр. Безнең төзелеш көн сайын сәләтле төзүчеләрне алгы планга чыгарып тора.
Мирсәйит Ардуанов җитәкләгән артель ай буена эш нормасын 140% үтәп килә. Балташ талары артелен Павел Громов шулай ук беренче рәткә алып чыкты. Коммунист Николай Вотинов слесарьлары якын көннәрдә су кудыру станциясын монтажларга кирешә. Алар башкарган эш меңнәргә үрнәк. Хулиганларны нишләтәбез? Бакылатчы, син Громов артелендә кыйнаш талаш булганын белмисеңме? Бузатерлар 4 кешене эштән чыгарып кыйнаганнар. Күпме түзәргә була моңа? Бездә дә 2 гөтә эт итеп кыйнадылар. Киня булат белән Нәфүшне. Кыйнадылар. Алар вакытия, балта шапканда йомышка ашмый калмый. Юк инде, гафу итсәң әйтим. Адам баласы йомышка түгел, юл куймабыз, көлдермәбез үзебездән. Аннан да бигрәк алар бузатер. Татар белән урысны сугыштырырга, төзелешне туктатырга тырышалар. Ардуаны дөрес дили. Дөрес. Громов артелен эштән туктаттылар. Бараклар качан өлгерә? Землянкадан кыш чыгабызмы инде? Төзүче иптәшләр, мин постройком җитәкчесе Сагайкин әйтәм. Тынычланыйк. Аңсыз элементлар белән көрәш кискен куелачак. Безнең бурыч иң әүвәл төзүчеләргә уңайлы эш шартлары һәм культуралы ял оештыру. Икенчесе, социализм төзелешенә аяк чалучыларның тамырына балта шабу. Нишләптер балтаң бик үтмәс күренә. Син балта кайраганчы, әнә, ничә эшчене имгәтеп ташладылар. Сүз буткасын туктатыгыз. Давай, тилбистәләр! Сагайкин. Тукта, тынычлан. Ярый. Партия ишма секретары булып әйтәм. Син иптәш Сагайкин җилыштан бутка ясадың. Халыкны кытырттың. Бүгінгі конкрет сұрауға жауап бересі урынға син, әгәр алға табыда шулай қылансаң, постройкомнан китәргә туры килер сиңа. Гаебемне таныйм, иптәш партком секретаре. Ләкин мин перспективаны яктыртырга кирәк дип уйладым. Иптәш Крутан, сез дә мине гаеплисезме? Төзелеш җитәкчесе буларак әйтегез. Сагайкин! Шиләр бит матур сүз тыңларга түгел, хулиганнарга каршы чара күрүне кисетергә килгән. Әнә, Ардуанов, үзегез әйтмешти, Пермь грузчиге. Менә шуша хулиганлык, бузатерлык астында нинди политик мотив яткан дөрес аңлаган. Димәк, эшләр фикер йөртә, бурычларын аңлый. Менә шулай, иптәш Сагайкин. Гаепне тану аз, конкрет эш эшләргә кирәк. Беренче, милиция постларын кичәйтү, аңлы эшчеләрне, Ардуанов, Громов шикелләрне, бигрәк тә гражданнар сугышын, Кызыл армия мәктәбе узган партизаннарны тәртип сагына тарту, яңа кадрлар әзерләү синең истә. Бүгенге гаебеңне син бар тик шуның белән генә аклыйсың. Ә хәзер барыгыз. Хәерле кич. Җыелышны алдан әзер иптәш Крутанов. Беренче кыймак төсле булды. Нә, шул. Мин һич аңлый алмыйм. Сагайкин кем ул? Җитез, булдыклы, ни эшлим дисә шуны кыеп куя. Әмма шул вакытта политик сукыр. Мөмкинме? Ардуанов, кирәйдә кир. Ардуанов, бирегез кулыгызны. Рәхмәт сезгә. Бик дөрес сүзләр әйттегез. Именно. Йомышка түгел. Ай, кулны үзеп чыгара яздыгыз. Кич тә бар үзегездә. Буен, күрмисеңме ни? Мәшәт манарасы. Буй белән кичкә үпкәләш юк. Ансын Ходай биргән. Ә менә һөнәр дигәннән
Грамот дегеннен ансына... Анысы инде. Қахар соққан саризмның мирасы. Мен менә нәрсә турында сезнең белән киңәшмәкче идем. Әйе. Соң, без бит сезонниклар. Без бер сезон эшлибез дә, бер көнне һәммәбез арып, туеп, төрле якка таралабыз. Бу төзелеш өчен трагедия булачак. Тукта. Әгәр дә сез Тукта. Син, Ардуанов, нәрсә тәкъдим итәсең? Хәзергә җегетләрне кулда тотуның бердән-бер чарасы як-якка карандырмый, анымны уйларга ирек бирми, дамбаны төзеп бетерү. Соң. Шуннан шул. Безнең артель артыннан бетончылар баралар. Әйтергә кирәк, үкшәгә басып киләләр. Шунлыктан теләсәң, теләмәсәң дә темпны арттырырга туры килә. Әйе. Шуннан. Ардуан. Күрәм мин, ничек минем җегетләр бетончык останың Трапезниковның эшенә сокланып карыйлар. Соң, бу хәл минем күңелемдә тынык кына өмет чаткысы кабызды. Тукта шу, бу бит сезонникларның һөнәргә омтылуы түгелме? Бит бетончы һөнәрен өйрәнеп алсалар, гомер буе эшле булырлар. Ул чагында алар моннан тик томалга бер кайда китмиләр. Монда бит әле төзелешнең ышыкыры күренми. Нәрсә дип әйтәм сиңа, Ардуанов? Молодец дисәм, аз булачак. Ардуан батыр. Менә кем син? Караны син, совет рабочий, совет пролетариаты. Кара син, дәүләт өчен борчыла. Каны тәне белән әрнеп борчыла. Чөнки шул дәүләтнең улы, эшчесе, саклаучысы. Эх, Никифор Степанович, әгәренки бездә грамотта булса, ул чакта иш янына куш булыр иде. Ашның күзе икмәктә, тукның күзе хикмәттә диләр бездә. Әйе, грамот ул промышленность ипие. Алай булса, без ул мәсьәләне бик вакытлы күтәргәнбез. Шушы көннәрдә безнең төзелештә ликбез ачыла. Наданлыкны бетерү. Артелең укырга йөрерме? Йөри, непременно йөри. Сукыр булып яшәүгә караганда, күзле булып яшәү яхшырак. Әйе, Ардуанов. Теге ике егет ничек? Сәламәтлекләре ничек? Саугалар, рәхмәт, дошманнар сөенмәсен. Безне хәзер урыс әйтмешли голыми руками не возьмешь. Без күп, без ишле. Берсен имгәтсәләр аның урынына унау баса. Хәзер Şey koyam. Utralı yaxşılap, Arduvаны сөйләшик әле барысында bir рәхәтләнеп. Мирсайт кырдаш, миңа ник кирәк ул грамота? Әйт әле, пожалуйста. Акчасы бар ничек? Җегет кешеләбәс кирәк, йөз төрле һөнәрдә аз диләр. Грамота ул һөнәрнең ачкычы. Шулай дисәң генә инде әттегенәсе. Сез язучы Гариф Ахуновның Ардуан батыр исемле әсәре буенча эшләнгән радиоспектакльнең беренче өлешен тыңладыгыз. Аның икенче өлеше иртәгә 15 сәгать 35 минутта яңгырыячак. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, әдәби-драматик тапшыруларыбыз дәвам итә. Хәзер без сезнең игътибарга язучы Гариф Ахуновның Ардуан батыр исемле әсәре буенча эшләнгән радиоспектакльнең икенче өлешен тәкъдим итәбез. Режиссеры Әсфан Ильясов. Рольләрне башкаралар: Мирсәет Ардуанов, Прозат Исәнбәт, Нәфүш Илдар Хайруллин, Зөлхабира Флора Хамитова, Бахтияр Габдулла Фатхуллин, Шамук
Рашид Шамкаев, Кинжа Булат, Расим Салях, Нариман Нурисламов, Илдус Ахмаджан, Крутанов, Наил Аюб, Хангилдин, Асхар Шакир, Вогинов, Дусил Касимов, Зуев, Госман Ахмаджан, Сагайкин, Ирик Бахман, Шалага, Салим Мифтахов, Сираев, Ринат Тажеттин, Мишка, Делюс Ильясов, Месаедов, Шамиль Бариев. Алып барушылар Рашида Джиганшина һәм Габдулла Шамуков. Спектакль магнитофон тасмасына 1978 елда язып алынган. Килә, егетләр, килә. Валлаһи биллаһи килә. Кая, кем килә? Мөгаллимә иптәш Кояш шикелле килә. Исәнмесез? Исәнмесез. Малайлар. Чираттагы дәресне башлыйбыз. Мирсәйд кордаш, икенче юлы безгә кырынып килергә туры килер инде. Мөгаллимә сеңлебез безне гел малайлар дигән. Сөйләшмәгез. Сезгә әйтәм. Миңа? Бетте. Су каптым. Малайлар, бүген без сезнең белән сүзләр язарга өйрәнергә күчәбез. Кара тактага без ак бур белән, сезнең күңелгә ак нур белән язарбыз. Карале, син кияүгә чыктыңмы әле? Нәкъ уку программасындагы сорау. Югары чыкмадым. Ә нигә? Соң булай гына беләсе килгән иде. Беләсе килү гаеп түгел. Сиңа бер сүз әйтергә ярыймы, иптәш Кадермәтова? Тозсыз булса әйтмә. Юк, бу тызлы. Әйтимме? Әйтеп кара. Менә безнең авылда бер җыру бар. Күбәләгем түгәрәгем дип башлана. Сайрар кышым, сандугачым, Зөлхабидә җан кисәгем, иптәш Кадермәтова әйтсәнә. Миннән нинди писер чыксын ди. Менә бу куллар бит кәрәндәш тотар өчен түгел, кирәк белән кәйлә тотар өчен генә яратылган. Җир казы капчык күтәр дисәң, ансы миңа ярый, ансы минемеш. Менә бу бармакларга кәрәндәш чыдыймы ни соң? Каялы? Карыйм. Әйе, яхшы куллар, көчле куллар, тауларны күтәрә торган куллар. Ишеттегезме, исәр башлар? Нинди кеше белән бер баракта торасыз? Куллары гына да мин сиңа әйтим. Ләкин шушы матур, көчле куллар аңгыра башка тап булганнар. Менә анысы бик үкенечле. Дөрес әйтәләр, тик утырмаганда бәла чыга бит. Кисте дә койды. Вот молодец. Сайрар кышны имсез калдырды. Сәйд абый җан кисәгемне эләктерде мине, эләктерде асыл кыш. Карасаны, киенүе дә бит аның нинди киенгән. Ә мин нәрсә, чабата, киндер күлмәк, эшләпәсе дә бит киез минем. Юк, бүтән киемим. Шыбырдама, Нәфүш, дәрес тыңларга комачаулыйсың. Ярый, бетте. Шамук. Әйт, мин нәрсә яздым? Кара, сукалый бит тегәдәсе. Синең шикелле дем наван түгелләр инде. Кем надан? Бахтияр абзый. Хәзер син укы. Нәрсә яздым? К О Р Г О. Нәрсә булды? Белмим. Карга булды. Карга. Син үзең карга авызыңны ачып кычкырып торасың. Малайлар. Урташу әйбәт эш түгел. Урташа торган булсагыз, мин сезне укытудан баш тартам. Надан көй яши бирегез. Юк, кабира бетте. Кичер инде бер елга. Ярар, кызым.
Bunga жетіп тұрыр. Юғыса ғайретім шегі бар. Хәзергә дәрес бетте. Сау булыгыз. Егетләр, Зөлхадирәне музыка белән затабыз. Әйдә. Ағиділләр киң булсалла, парлап йөрми пароход. Ағиділләр киң булсалла, парлап йөрми пароход. Йөзләрем тыныч булса да, күпәләгем түгәрәгем сайрар кышын сандугач. Эшләремдә янар. Йөзләрем тыныч булса да, күпәләгем түгәрәгем. Күбәләгем түгәрәгем сайрар кышым сандугачым Мирсәйт абзый. Жан кисәгем акча биреп тор шәлә. Нәрсәгә дип сорамыйм, күзләрең әйтеп тора синең изге уеңны. Инде үзең күрерсең, Мирсәйт абзый күрерсең. Ағиділләр киң булсалла, парлап йөрми пароход. Ағиділләр киң булсалла, парлап йөрми пароход. Ничек? Париж! Исәпләдеңме? Суак куллар туга. Җиле булмаса ни дияр идең аны? Шуның өчен әйтәләр дә, март шарт ди. Туктагыз. Молодцы. Нәрсә булды? Молодцы, Ардуановцы. Норманы 197% үтәгәнсез. 197 тиме? Әттәгәнәсе. Бик багым біраздан тырышсаң, 200 буласың да. Әллә 200 итеп язасыңмы, әле? Мусулатты! 100%-тан бер нәмәдә булмай бит инде. Ялырга күрен! Дөресен яз, Борис! Күз буяу Ардуановлар эше түгел. Нәфсенең карны зур, аны тутырып бетереп булмас. Ярый. Шулай калдырам. Кайтыгыз. Бүгенгә эш бетте. 197%. Бу бит мондый шартларда фантастика. Крутанып кайтам, начальникка. Бик ачып килсә, дошманнарга ул шитеп, 200 дә казып ташларбыз әле. Баракка! Көш хәл белән куып җиттек. Үзем әйтәм. Үзем укып бирәм. Газетка язганнар бит. Газетка социализм юлы. Син эшкә ни бирәсең? Сөйініш булгач ул безнең барыбызга да сөйініш. Юк. Ни бирәсең? Балакайларым, кычкырмагыз шул чаклы. Колагымны тундырып бетердегез бит инде. Берәм генә сөйләгез. Малай газетка язганнар бит. Валлаһи биллаһи. Ышанмасаң менә укып кара. Юк, үзем сөйлим, башта мин күрдем. Мирсәйт абзый, котлыйбыз. Кычкырасыз, тәбрик итәсез. Нәрсә язганнар? Тукта, үзем укыйм. Менә моннан. Борынгы туз заводлары агызган тузлы су еллар буе җиргә сеңеп, йомшак балчыкны шуйыр ташка әйләндергән иде. Ломнар кәкрәйде, кәйлә үтмәсләнде, тимер крәкләрнең йөзе кайтарылды. Ардуановлар таш катлыгына беләкләрнең ныклыгын, Аманалның шартлау көчен, җиңүгә булган ихтыяҗларын китереп куйдылар. Һәм таш җиңелде, фундамент салынды. Ардуановларның батырлык үрнәге бүтәннәрне күтәрде. Хәтта эштән борын чигән дезертирларны да каһарманлык кайдады. Вот әйткән бит, менә әйткән исмасан. Шулай бит абзыкаем, Лонка крайр көннәр алды әле. Син эшенә нишләргәсең, Мәй белән сыйлар идем, гадәтне беләсез, күңел тартмый. Шәй белән генә сыйлыйм.
Шай булгач әйді, қазір өзім қойып жібәрем. Анда сенішні шай білен гына юм болар мекен, Бек болар, Бәхтияр құрдаш. Көптен әйтәс сөзім бар еді сізге, жігітлер. Бізге жер қазушы ғына болып қалырға ярамай, балақайлар. Неге? Әллә нашар эшлибезме? Yok, сөзім yok, нашар эшләмисез. Шулай да жер қазушы болып қына қалу мәртәбә түгел. Башлыклар әйтә, иптәш Ардуанов ди. Бригадаң молодец, қарусыз эшли, прогул ясамый, сугышмый ди. Бәйт, шулай булгачыннан нишләргә кирәк? Алдагысы көнне уйлап эшләргә кирәк. Ияне дә килеп һөнәр алырга кирәк. Нинди һөнәр? Нинди? Тавык куя. Башлыклар әйтә, бетончы һөнәрне өйрәнергә кирәк ди. Нәрсә без гомер буе монда каласымыни? Сабыр ит, улылар сүзен бүлдермә. Калу калмау синең үз ихтиярыңда. Берәү дә сине көчләми, әмма өстәмә бер һөнәр алу, эшле тишмәс. Һөнәрле үлмәс, һөнәрсез көн күрмәс ди бит халык. Дөрес. Сәйт абзый, монда калып та ни бар? Ялгыз каз кебек моңаеп кына йөрисең. Әйтеп бетер, Шәмсетдин. Ömür uzub bара бит абзый. Авылда йөргән кызым китә мине, Камиләм китә. Тәгенә сәйтеп тә күрсәтте. Нә булай булгач, шәйләп җибәр. Саланы. Мин бит туйлык акча эшлим дип кенә килгән идем. Ул мине китә, 4 күз белән китә бит. Саң инде мондый егетне дә көтмичә. Шаяртма әле, Нәфүш. Шаяртма. Шулай ук менә Шәмук. Бик хуп, бик мәслихәт. Біз Камилә сіңлебізні мұнда шақыртсақ. Килмәслә ул. Менә терәк, нишләп килмәсен ди? Мин кыз булсам, синең ишарыслан жигит артыннан жер читенә китәргә риза булыр идем. Менә нәрсә, балакайлар? Башлыклар әйтә, буйдак булып йөрүгә җитәр ди. Хатыннарыгыз булса, хатыннарыгызны, кызларыгыз булса, кызларыгызны шакырыгыз ди. Йортлар җиткерәбез, һөнәр өйрәтәбез ди. Шундый вакыйга булыр микән абзый? Теләк булсамы, җүләр, теләк булса булмаган бер нәрсә кайда юк. Менә тиздән Нәбиулланы башлы күзле итәбез. Кемгә? Зөлхабирәгә. Мине яратмый бит ул. Нишләп яратмасын? Мәскәүгә барып курсларына укып кайтам, Нәбуш сайрар кышка ябышып чыгам ди. Белмә инде, Мирсәет абзый. Мине мыскыллаудан бүтәнне белми бит ул. Юнылмаган утын бүкәне ди. Тәләң булмаса әллә кайчан карга күтәреп китәр иде ди. Дөньяда булган барлык көлке сүзләр белән мыскыллый. Димәк ярата. Яратмаган кешеңә андый сүз әйтеп булмый. Башлыклар әйтә, Нәбиулла Фәхриев бетон һөнәренә өйрәнсә ди, киләсе язга Мөгаллимә Зөлхабирә белән кызыл туйларын үткәрәбез ди. Дә хәйлә кәрәдән син Мирсәет абзый. Башлыклар дигән була. Буларның барсында син үзең уйлап чыгардың бит. Сездән бер генә нәрсәне дә яшереп булмый шул. Балакайлар. Ярый. Ятырга вакыт, кадер киче түгел, иртүк эшкә. Бетончы һөнәре мин уйлап чыгарган нәрсә кай түгел. Нур Исламов кадрлар бүлеге башлыгы әйтте, киләм әле барагыгызга ди. Рәхәтләнеп бер сөйләшәм әле диде. Ярата ул безне. Нишләп килисең? Безне чакырып китерде дә, хәлне дә белгәне юк. Димәне дә үзем күрәм. Хатыннарын китерүдә мин уйлап тапкан нәрсә түгел. Крутанов иптәш, Никифор Степановичны әйтәм. Мине үзенә чакырды. Акча эшлимдә кашам дип йөрергә түгел, стройканың патриоты булырга вакыт. Сез ударниклар Ардуанов, 15 мең кешенең күзе сезгә төбәлгән ди. Мин инде Мәүиза апагызга хат яздым. Мирзанур белән Кашифәне алып, бер көн кичекми килеп җиттидем. Ярый, йокларга вакыт. Таралдык. Карт төлке, хатны хәзер үк язарга кирәк. Кая әле кагаз, карандаш.
Ярый. Ат башы, яз каршы. Сезгә гыйззәтле ва хөрмәтле булып торучы хәләл җиһәтем мәгъизәгә безгә Березнәктә җир казучы Ерем Мирсәиттән күптән күп сәламнар. Дахилә килеп, баш балам Мирзанур белән төпчегем Кашифәгә сагынычлы сәламнар күндерәм. Туган тумачага, күрше-күләнгә, мине сораганнарга үзең белеп сәлам әйтерсең. Сәлам шуның белән тәмам, бераз сүзләргә күчәм. Бу хатны язганымның сәбәбе шулдыр. Син инде мәгъизә бозауны сат. 40-мышны берәрсенә асранга биреп калды. Ник дип әйтсәң, монда эшләр бик зурайды. Балаларны ал да төянеп үзең кил. Күршеләргә дә әйт. Киләсләре килсә килсеннәр, ким хур булырбыз дип курыкмасыннар. Эш хакыйбәт төшә, рабочий кешенең почеты артты. Эштән курыкмаган кешегә эш муеннан. Исән сау булыгыз. Хат көтеп калучы ирең Мирсәит дип белерсең. Бер шүредән сүтелгән җеп төсле ашыгып көннәр үтә. Кам ярында, Шуртан поселогында, Березнәктә берсеннән-берсе зуррак корылмалар үсеп чыга. Төзелеш кулашы арта барган сайын синнән күбрәк нәрсә таләп ителә. Син төзелеш белән бергә үсәргә, бергә чыныгырга тиеш. Юкса ул сине кирәксез бер чүп итеп читкә ыргытып ташлаячак. Әле күптән түгел генә, моннан 1 ел элек кенә Ардуанның егетләре торф сазлыгын актарып салган дамбы юлдан көне-төне улаулар агыла. Химкомбинат төзелешенә җиһаз ташыйлар. Дамбының 2 ягында дүртәр-бишәр катлы 3 йорт үсеп чыкты. Берсендә мәктәп, берсендә балалар бакчасы, берсендә клуб ачып җибәрделәр. Урамга булачак химия шәһәрнең 1-нче урамына Пятилетка дип исем куштылар. Бетончы булуның әйтеп бетергесез күп яңа мәшәкатьләре килеп чыкты. Бетончы һөнәре иң әүвәл бригададан тәүлегенә күпме измә ясауны гына түгел, ничек итеп ясауны, сызмалар белән эш итә белүне, Мирсәит абзый гомерендә ишетмәгән опалубка, заливка, трамбовка, конфигурация дигән төшенчәләрне аңлауны таләп итте. Кичләрен эштән соң бригада 1-нче баракка җыйналып укыды, өйрәнде. Мирсәитнең авылдан килгән гаиләсе белән бергә булырга вакыты да калмый. Эш, уку, эш. Кама буенда химкомбинат корпуслар белән бер вакытта су кудыргыч станция бинасы да җитешеп килә иде инде. Март ахырында җәяүле буран себергән кап-караңгы бер төнне шартлау тирә-якны тетрәтте. Теткәләнгән бетон кисәкләре белән бергә гигант фонтан булып һавага су баганасы күтәрелде. Стенаны шартлатканнар. Стенаны камы басымыннан саклый торган бетон стенаны. Нәрсә? Авария. Җегетләр, туруңлар. Торыгыз, егетләр. Тур. Торыгыз. Мин конторга. Ярый, егетләр, әйдәгез минем аттан. Торыгыз. Торыгыз, егетләр.
Bu avariyaның сәбәбе безнең вайымсызлык, дошманның баш күтәрүе. Хәзер иң мөһиме бетон стенаны ямау. Тиз арада аварияны бетермәсәк, су станцияларына үтеп киреп, насосларны һәм башка җиһазларны эштән чыгарачак. Бөтен көчле аварияны бетерүгә. Мистер Ардуанович, монда Николай Александрович, бетончыларны һәм эскисарларны җыегыз. Сезгә Ардуанов, проранны томаларга, ә сезгә Батиров, насосларны коткарырга. Бозда салкын суда эшләргә туры киләчәк. Аңлашыламы? Аңлашыла. Аңлашылды. Барыгыз, Порторг хәйгәтелгә әйтегез, мин хәзер килеп җитәм. Иптәшләр, аңлыйм. Хәзер үк Мәскәү белән тоташыгыз, безнең хәл турында әйтегез. Мин станциядә. Есть, Мәскәү белән тоташырга. Йөгерәсезме? Йөгерегез, йөгер. Шакир китеп өлгергән микән? Шакир! Сираев! Ксенофонт Иваныч? Барсы да нормадамы? Күрмәдегезме, нинди фонтан чидек. Василий китеп өлгергән микән, анысын әйтә алмыйм. Ничек алай? Ләксә? Вайымсызлык, Сираев. Вайымсызлык. Ләкин молодцы, коммунистларны утлы табага бастырдыгыз. Шулай бөтен җирдә дә көрәшкә тотынсалар, тайгада социализмның көле күккә чачак. Начальство в паникада. Аварияны җайсыз бетерү мөмкин түгел. Кемнең күрәләтә боздай салкын суга керәс килсен. Менә шулай Крутанов, Хангилдян һәм башка иптәшләр. Мин сезгә эш эшләп куйдым. Сезнең тайгадагы социализмгыз барлык җиләреннән сүтелеп китте. Ай, яратмыйсың син аларны. Нигә мин аларны яратырга тиеш? Шакша, сасы мужикларны. Аз кыйналдылар, котырдылар, эт шикелле. Ә котырган этләрне аталар. Барсында атарга кирәк. Мин дә бит мужик, господин поручик. Син? Син, кулак. Сине таладылар, шуның өчен син ачулы. Кулак ул шул ук крестьян. Эшләргә иренмәгән крестьян. Синең урлап тапкан алдылар, ә минем эшләп, бертекләп җиганны реквизировать иттеләр. Кара, нәрсә? Ксенофонт Иваныч, Васьканы тотканнар. Начар. Пек начар. Шакир. Юк итәргә кирәк иде ичмасам. ГПУның телен шишәр. Тукта, Мәскәүгә шалтыратырга кирәк иде. Ярый. Мин моннан ычкыным әле. Ул була калса тайгада ышанычлы урында очрашырбыз. Мәскәү! Заказ алыгыз! Мин киттем. Ярый. Мәскәү! Заказ алыгыз! Сез язучы Гариф Ахуновның Ардуан Батыр исемле әсәре буенча эшләнгән радиоспектакльнең икенче өлешен тыңладыгыз. Аның соңгы 3нче өлеше тиздән, ягъни Россия радиосының хәбәрләр чыгарылышыннан соң 16 сәгать 10 минутта яңгырар. Казан сөйли. 16 сәгать 10 минут. Әдәби драматик тапшыруыбыз дәвам итә. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга язучы Гариф Ахуновның Ардуан Батыр исемле әсәре буенча эшләнгән радиоспектакльнең 3нче өлешен тәкъдим итәбез. Режиссеры Әсфан Ильясов. Рольләрне башкаралар: Мирсәет Ардуанов, Прозат Исәнбәт, Нәфүш Илдар Хайруллин, Зөлхабира Флора Хамитова, Бахтияр Габдулла Фатхуллин, Шамук
Рашид Шамкаев, Кинжа Булат, Расим Салях, Нариман Нурисламов, Илдус Ахмаджан, Крутанов, Наил Аюб, Хангилдин, Асхар Шакир, Вогинов, Дусил Касимов, Зуев, Госман Ахмаджан, Сагайкин, Ирик Бахман, Шалага, Салим Мифтахов, Сираев, Ринат Тажеттин, Мишка, Делюс Ильясов, Месаедов, Шамиль Бариев. Алып барушылар Рашида Жиганшина һәм Габдулла Шамуков. Спектакль магнитофон тасмасына 1978 елда язып алынган. Айда! Ксенофонт Иванович, Мәскәүгә хәбәр иттегезме? Юк әле. Бу нәрсә? Контра! Нинди контра булыйм мен? Механический кирпич китердем. Шишегез кулларын. Кала. Кил әле монда. Булда. Кирпич китердем дисең. Станция тирәсенә чигеләктең. Иптәш начальник. Зрәгә рәнҗетәләр. Истинный крест менә. Төн суык. Ушак якмакчы идем. Нуар басында йоклыйбыз бит. Кайсы участоктан? Фамилиягыз? 5-дән Мисаилов. Арба тәртәсе сынды, гражданин начальник. Механический кирпич китердем. Тәртә сынды шабаш. Балта күтәреп тәртәлек эзләргә чыктым. Шикле. Авария биткәнче кулыга алыгыз. Анда белербез. Сагайкин. Мәскәү белән элемтәгә керегез. Хәбәр итегез. Ардуанов бригадасы бызды суга карамастан дошман шартлаткан стенаны томалап килә. Ышанабыз, кичкә хәтле авария бетерелер. Кулга алынган Месаидов өчен сез җавап бирәсез, Сагайкин. Киттек, иптәшләр. Ләктәң. Кашырга кирәк иде, җибгән. Өлгермәдем. Әнә Ардуанов бригадасына Фәхриев күреп алды. Ярыялы калдыгы шнурны ташлаган идем. Ташлаган идем. ГПУга эләксәң анда ташлап күрсәтерләр. Телеңне бик тиз шишәрләр. Нишләргә соң, Ксенофонт Иванович? Янам бит мин. Җебеп калмыйлар аны. Хәзер соң инде. Ярар. Мине коткармасаң, мин сезне дә батырам. Күрлегездә торыгыз. Әмәлен табарбыз. Курыкма. Сук миңа. Сук. Нигә? Сук, ләкин бик тырышып җибәрмә. Сук та йөгер. Аңлашыла. На! Аю! Ул хәтле сугалармы ни? Тайгага кач. Землянкада көт безне. Тагын эләгә күрмә. Сау бул. Ярдәм! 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 Ни булды? Контра! Контра качты! Нәрсә булды? Сугып та күрсәткәннәр. Никифор Степанович, качты теге контра. Мин гаепле. Мине судка бирегез. Дошманны качырдыгыз. Бу сезгә алай гына узмас. Изеннән кешеләр җибәрегез. Милициягә әйтегез. Тыңлыйм. Москва? Иптәш Арчевикидзе. Бүген төнне дошман камы басымыннан станцияны саклау өчен махсус кырылган бронебетон станы шартлаткан идем. Авария бетерелде. Аварияны бетерүдә батырлык һәм чын патриотизм күрсәткән коммунистлар Ардуанов Мирсәит Ардуанович, Вотинов Николай Александрович.
Жиылыштың бірінші күн тәртібі бойынша сөз партком секретары Ипташ Хангелдянға берді. Иптәшләр, дошман баш күтәрә. Ни өчен? Чөнки авылданың кыйрыгына басалар. Дошман кырларга азот килүен теләми. Ул аның өчен файдалы түгел. Сак булыгы, иптәшләр. Мирсәет Эрдуанович, сезнең бригададан комсомолист алдынгы яшьләрне комсомолга тартырга вакыт. Вотинов, Громов, сездән ни хәл? Үзегез коммунист булуына җитми. Бүтәннәргә йогынты ясарга вакыт. Машина ватучыларның да, сугыш оештыручыларның да, шартлатучыларны да табарбыз. Свердловскидан милициятаны чакырттык. Ләкин берсен тапсак, икенчесе калыр. Сизгерлекне, уяулыкны барлык фронт буйлап көчәйтергә кирәк. Никифор Степанович, бригада сайын ударный йодрык оештырырга, тәртип саклауны, сизгерлекне аларга ипләргә кирәк булыр. Иптәш Мицкалевич, бараклардагы тәртипкә сез җаваплы. Ликбизны тикшерүдә сезнең өстә. Социалистик ярыш оештыруны, ударниклык хәрәкәтен мин үз өстемә алам. Хәзер икенче сорау буенча сүз Ардуановка бирдем. Әйдә, Мирсәет Ардуанович, сөйләп күрсәт Сабантуй турында. Төзелештә 4000-нан артык татар-башкорт эшли. Шуңа күрә без уйладык та Сабантуй үткәрергә кирәк дигән карарга килдек. Аның өчен кирәк бер дистә чүлмәк. Азрак булмасмысың? Ватканда күзне бәйлиләр бит. Майдан уртасына кылга утырту, капчык сугышына бүрәнә брус, ат шабышына татарча көрәшкә приз бүләкләр бүлеп кую, бер сүз белән әйткәндә, кулдан килә торган әйберләр эшләнергә тиеш. Мине борчыган нәрсә тәртип. Тыныч булыйк, тәртип урнаштырырбыз. Мин сине аңлыйм, иптәш Ардуанов, аңлыйм. Синең бригада тик тымалдан сугышмас. Ә бит дошман бар. Соңгы көне җиткәне сизеп, үлем түшәгендә тапыр чирочы кырткычлар бар. Яшерен батырын түгел. Яңа гына бит әле дошман безне тез тиңеттен бузлы суда эштәргә мәҗбүр итте. Ул бик каты ялгышты, әлбәттә. Ул безнең су кудыру станциясын Кама тулкыннары иркендә калдырырга истәп тотканы. Эшчеләрнең гайрәтен чигерә ярасы. Юкка кешерәсез димәкче була. Тәртибе. Ничек анда сезнең? Тәртибе? Ягъни бәйрәмне башлау, алып бару, булар кемгә тапшырыла? Гадәттә аны аксакаллар, ил агалар эшли. Соң табыгыз шуларны? Комиссия төзегез. Мирсәет Ардуанович, минем сакал белән комиссияга үтеп буламы? Бу сакалыгыз белән председатель урыны сезнеке, иптәш Хангелдян. Ярый, димәк, Сабантуй үткәрәбез. Мирсәет Ардуанович, җаваплылыкны тулысынча үз өстеңә аласың. Җәмәгать, тизрәк булыгыз инде, Сабантуйны соңга калабыз бит. Исәнмесез? Бәхтияр абзый, исәнме? Тукта. Кемсең бу? Нә бу эшенем түгелме? Ай, картинка шикелле. Булдыргансың, егет. Килегез әле тизрәк монда, килегез. Таныйсызмы бу кешене? Таныйсызмы? Килеп тә караган. Кәштүне. Нишәдән килгән төште? Яхшы да менә хикмәт. Әйбер затлы. Постау бит, постау. Шымырт кара постау. Яша. Җылы тәнеңдә тоссын, Нәбиулланым, кәштем шәп. Сабантуйга җыендыңмы? Зөлхәбирә кайта. Хат алдым. Сиңа язганмы? Китанна. Кайшан. Хәзер каршы алырга төшәм.
Аннан туп-туры сабан туйга. Бұлай болғай сенәнем қызыл той турында ойларға бақыр. Кеше Крутанов айтып тұрды. Күзгә ди күбәләгім түгәрәгім ди қызыл той ясыйбыз ди. Нәшәллек үз әйттеме? Сиңамы? Сын әйтмише, нәфүш менә дигән рабочий. Бетонщик, грамотасы бар, татарша да, русча да сиптірә, өстәвенә шоферлар курсына да йөри. Аннары Алла бuyurган булса укып начальник булыр, хәзер рабочий кешегә почет. Эләктерде нәфүш кыздың кәттәһен. Әйдә, бәхетле бул. Кызыл туйларды шаулатып уздырырбыз, булай булгас. Шаккатсыннар, достың күзе янсын, дошманның іші кисен. Менә ничек уза кызыл туйлар дип әйтерлек булсын. Ярый, мин киттем. Кәстүнне юбам. Булыр ансы да булыр, Бәхтияр абзый. Әйтәләр бит сиңа карт шайтан тиздән туй дип күбенгән шешәрсең шунда. Акча биреп торганың өчен зур рәхмәт, Мирсәет абзый. Бәхетле бул, нәфүш сайрар кыш. Ярый, очтым Зөлхәбирәне каршыларга. Я, без сабан туйна. Хатын, балалар, киттек. Киттек, Исәнме, сіз Ксенофонт Иванович, сабан туйына барасызмы? Мәшәкать беткәч тә барырмын. Җегетләр, җегетләр. Шалага. Юк. Буларның арасында күренмәде. Кайда икән ул? Ни өчен соң аны? Татарва туй үткәрергә җыена. Укытучы Кадырматов бетончы Фахриевка кияүгә чыга. Соң чыкса? Туй булмаска тиеш, аңлат алдыммы? Уйнасыннар туйны, ни гаепләре бар аларның? Ансын тикшереп тору синең эш түгел. Гаепләре? Бу кешеләрнең барсының да минем алда гаепләре бар. Олар минем тормышымны аяк астына грязьга салып таптадылар. Куркам мин. Соң ни өчен? Күп сөйләшмә. Юкса аны теге кызыл шпаллы адәмнәргә бер-ике сүздә кем икәнлегеңне аңлатырмын. Элемтәче Сираев. Я. Нәрсә дивана кебек миңа карап торасың? Белмисеңме ни? Шакир Сираев. Беләм. Белсәң шул. Сираев сиңа кияү белән кызны күрсәтер. Ну, Аллага тапшырдык. Карана, тотылан итә калсагыз бер-берегезне сатмаска, юкса гомер буе большевиклар төрмәсендә чирербез. Бар Сираевка. Аңлашылды. Эх, сабан туйларында бутап җибәреп булса, яхшы булыр иде. Atlar gitti, atlar. Süreç başlana, yigitler. Yamagat, hazır güreş başlayımız. Güreşler, yollar, çiftler, hazır bulunuz. Meydan tutarga, vatan alırga. Kim çığa? Min çığa. Kilip de jittiniz meni. Bolgan kişilerinin bolgança. İsen misin Habire? İsensiz, Mirsayit abzey. Pitjanını sağ, Nafuş. Tağın kim çığa? Üzem. Şamuk. Әйдәк зәйдә, күрсәтегез әле батырлыкны. Мондый көндә Нафуш сиңа бирешмичә булмас. Бирешеп кенә кара. Икенче мәртәбә алып бәрермен. Башлагыз. Бирешмә. Шамук, курсакта егет тегелә. Nafuş, davay. Bulda. Nafuş şimdi, bulda. Ya.
Кем Нафушка шыға? Ага. Менә хәзер мин көрәшәчәк егет Фахриев. Аның янында сөяркәсе эшеңне эшлә. Нафушка каршы Сираев шыға. Сираевны жиңсән сиңа шигүләр күлмә. Башлагыз. Haydi. Sirayev ayak salma. Dürüstüge. Aranız әлі қара. Мәне bu күрәшші. Сираев мә bu? Авыр olmayacak Nafushka. Bir 8 fut bulur. Nafush davay. Sen almaysan birel. Başta sen anlansın sileşirimiz. Жеңуші Сираев. Кем оңа қарсы шыға? Нафуш, қайғырма. Бар, бар. Сәнәлі келмер күтер. Зülхабира, yandır içi gülü külmek. Hazır seninle aylanıp da koramazsın. Hayır, aylanıp qarab durma. Dur, gözlerim tuyğanşı siğa qarab qoyasın kelən Nafush sayrar. Übelegim tügeregim, sayırar kışıl sandıqaşım. Zülhabira can kisegim. Qub jit, Nafush! Tutan Zülhabira! Zülhabira, sen beni yaratasın mı? Yaratırmın. Ömür boyuna mı? Yaratırmın. Ömür boyu yaratırmın. Senden de aziz bir gına kışımda yok bit benim bağırkayım. Zülhabira, men sen bit baxtli men shunday baxtli. Men baxtli Nafush. Rahmat bu tizilishga bizni qovuşturgan için. Zülhabira. Nafush. Mana sen qizil to'y. Zülhabira. Narsa? Nafush. Bag'rim narsa bo'ldi. Qon. Nafush. Qon. O'tirdilar. Кем Сираевка каршы чыга? Әллә мин әйтәм Бахтияр, bir яшьлектә, bir картлыкта. Әллә көрәшергә ниятың? Мирсәйд Ардуанович. Әллә көрәшергә ният. Заманда көрәшергә туры килгән иде. Ардуанович чыга. Сираевка каршы Ардуанович чыга. Мирсәйд Ардуанович сынатма. Күрсәт әле яшьләргә ничек көрәшергә кирәклеген. Аяк çalмаска, чиста көрәшергә. Башлагыз әйдәгез. Сираев яхшы көрәшә. Ай-яй-яй, көрәш каты булачак. Чебешләрне күскер саныйлар, Никифор Степанович. Ашып бетерик. Шулай дисеңме? Ничек икән анда милиция послары? Башлыкларны чакыртып, хәлне белсергә кирәк иде. Сәле, нәрсә булган анда? Зülhabира кычкыра. Шулар Сираев, анда ниндер бәхетсезлек булган. Юк, көрәшеп бетерәбез. Җибәрдиләр. Иптәшләр, Нафушны, Фахриевны чәнештеләр. Үтерделәр. Кая ул? Хуаклык янында, әнә тегендә.
Арттан килеп. Милиция башына хабар итегез. Мирсәйт Арданович, хәзер халыкны мобилизовать итәргә кирәк. Үтерүче качып өлгермәсен. Әйдәгез, менә дошманның явызлыгы. Хезмәт бәйрәмендә кешеләр күңел ачкан вакытта төсләрне күрсәтте. Әйдәгез, киттек иптәшләр. Мәфуш! Кім сені шәнішті? Кім сені шәнішті? Аш көзіңні. Мәфуш! Мәфуш! Бағыры! Аш көзіңні! Мирсәйт абзый. Ул шалага ушаган. Аннары Шалағы, егітлер! Мәфуш! Эх, Мәфуш, сайрар қош. Шундай матур итеп тормыш жырын башлаган идең. Иркенләп күкрәк киреп җырларга насыйп булмаган икән, балакаем. Утырган сехина егеттер! Кирәк бит, егетләр! Егетләр! Сабат тут жасамагыз! Идеп ташларга, башын ватарга, муенын ысарга түгел! Мин түгел, егетләр! Син үтердең аны! Әйт! Үтермәдем дип! Юк, мин үтермәдем! Төрмәдә утыргачта Димәк, миңа барында сылтарга буламы? Алып китегез үзен! Егетләр! Мин түгел! Менә Мирсәйт Ардуваныч. Кызыл туй дип йөргәндә мәңгегә озату туен үткәрергә туры килә. Күтәрегез, егетләр. Мирсәйт Ардуваныч, мин сезнең халыкның күмү йолаларын белмим. Ул эш тулысынча сиңа тапшырыла. Нәрсә кирәк дип табасың, барын да эшлә. Тагын бер тапкыр иптәшләрчә сорыйм. Иң вак детальләренә хәтле уйлап эшлик. Күренеп тора. Егетләр ярсыган, бигрәктә синең бригада егетләре. Стихийле бунт булмагае. Үзегезгә мәгълүм. Милли хисләрне ярсудан да хәтәррәк провокацияның дөньяда булганы юк. Егетләрне мин үзем тынычландырырмын. Алар моңарчы минем сүземнән чыкмыйлар иде әле. Шаят хәзер дә тыңларлар. Әйдәгез. Мирсәйт Ардуваныч, син монда Сагай көнне күрмәдеңме? Юк. Сәйер. Кая китте икән ул? Сагайкинны кертегез. Сагайкин сезнең үз фамилиягызмы? Бу ниткән мыскыллау, гражданин следователь. Без потомственный Сагайкиннар. Минем бабам гомер буе Демидовлар заводында бил бөккән. Аның Алтай ахагыннан ясаган йөзекләрен чит ил корольләре киеп йөрергә кимсенмәгәннәр. Димәк, сез Демидов заводларының атаклы мастеры Дмитрий Ксенофонтович Сагайкиннар нәселеннән. Менә минем Дима бабайдан калган бердән-бер байлыгым. Үлгән чакта ул аны миңа бүләк итте. Эшче намысын күз карасы кебек сакла, тап төшермә улым дип әйтеп калдырды. Дөрес, бу Дмитрий Сагайкин эшләгән йөзек.
Нишексің, Ксенофонт Иваныч? Ішші намысына тап түшірмейсізмі сіз? Мыңаршы топ түшірген болмады, гражданин следователь. Аңлы рәвіште топ түшіргенім yok. Ну, кіші тұрмышында түрлі хал болуы мүмкін. Әгер ялғышқан болсам, ғайбімні қаным білән юарға әзір. Юарға туры келешек, Ксенофонт Иваныч. Колчакта неше ел қызмет еттіңіз? Қызмет еткенім yok. Бір қашанда ма? Бір қашанда. Ярый, шулай деп яздық. Комсомолец Фәхриевні үтерділер. Бұл хулиганнар іші түгел, біз үтірушені тұттық. Қайда ол? Тишлі орында, Ксенофонт Иваныч. Ксенофонт Иваныч Сагайкин жинаят составы болмау сәбәплі конвойдан құтқарыла. Расписка білән алынған әйберлерін қайтарып бергіз. Сіз азат. Сау болыңыз. Иптәш лейтенант, Сагайкин артынан күзәту ойыштырығыз. Башығыз білән жауап бересіз. Иптәш Крутанов, Сагайкин дұшман, ол Колчак офицері. Соң неге деп сіздерді атат еттіңіз? Бізге аларының шайқысын тұту мүхим. Иптәш лейтенант, қазір шалагыны шығарығыз. Ол бізні дұшманның ұясына алып келір. Ішке иптәшлер. Бұл неткен безобразие, Сирай. Сіз нәрсе қара бересіз? Кішілерге керек, yorшырға керек. Театр ойнамағыз, Ксенофонт Иваныч. Якында бір кімді yok. Нешік шығардылар? Шығармаслар еді. Дәлиллері yok. Ішке салқын қараған үшін шілтәләділер де, вәссәләм. Ай. Емішіңні айт та мен кетейм, мені бригадта күтілер. Ардуановны юмарға керек. Анысы шала кіші. Сен бит Шакир Сираев кулак малайы. Сәнәкшілер фітнесінде башлап ирген кіші. Сен бит әлі қошандар ағашында асылынып тұрға тиішсің. Әне бұл кәғазны көресің ме? Көрем? Ол кәғаз болмаса... Ішқа көшейік. Ардуановны юмасың да тайға қашыласың. Мен сені шунда күтәрмін. Сезем ізні яшырырға керек. Бүгінгі түнні әмірігізні өтәрмін. Қараңғы түші. Ерағырақ кетарға керек. Землянкада бір-екі күн қонамда, ізіне ұғалтам. Кім ол? Ксенофонт Иваныч. Бұл мен, Шалага. Шалага? Сені де азат еттілер мені? Неше қышқынғаныма өзімді шамыштығым әлі. Сәйер. Бек сәйер. Слав Богу, келіп жеттік. Шақа. Кім бар? Василий. Бұл мен Сагайкин. Кірігізкер. Бардамында ма? Сираевтан башқалары бұнда. Кірігіз. Мен тирайымны қарайым. Кіргізкер. Ясно. Аңлашылды. Демек, шалаг артынан құйрық келген. Ол қаядыр мында. Нешік ішқынырға. Қышқырма. Құралығызны бергіз, поручик Сагайкин. Шығыз, сіз шылғанышта.
Mirsayit abzı. Qarali Mirsayit abzı. Agar men bog'tashlarni shunda olib kelib, mana bu zavodni men soldim desam, ishonirlarmikan, ha? Deymi? O'sha zavoddami? Odam ishonmasda Istanbul hala hiylama deb aytdi, Xo'ja Nasriddin. Hey, aniga? Ovoz yirasin sen kimga bo'ladi? Alla men pragul yasadimmi? Alla ishga chiqmisha brigadani xor etdimmi? Zavodni men namus bilan soldim. Sen anam Shamsiddin soldim deb siylashma. Soldiq deb siylash. Sen endi. Onun bit bir pishmag'an ana shipirtqana o'tirgan Nurahmat Abzal soldi. Bu pishmag'an Kenya Bulat bilan Ishonqul yo'qdan bor etdilar. Agarki qarshi kelmasangiz, bu zavodda mening o'zimning-da kichikgina ilishim bor. Shulay bit Mirsayit qardosh. Сезонлы грузчиклардан рабочий булдык, шулай булгач горурланып, син дә Бахтияр, син дә Шамсиддин әйтә аласыз, мин завод салдым дип. Нәбиулла Фахриевка дошманнар юкка каныктымыни. Эшче кешенең зурлыгын белеп, иске дөньяны җимерергә килгәнлеген белеп каныктылар. Каралы кардаш, Сагайкин дигәннәре калчак офицер булып чыккан диме? Нәбиулланы да алар үтергәннәр икән. 10 кеше дималар, 15 ми? Тайгада землянка кырып, шайка булып җыелганнар диме? Бастрайком булып, акыл сатып йөргән булды бит аждаһа. Аларны тотулары дөрес. Тикшерләр, әйтерләр, язып та чыгарлар. Ана, безнең паровозыбыз килде. Бетон катканчы бушатып бетерергә кирәк. Mirsayit abzы. Дөрес булса, корткычлык шайкасында Шакир Сираев та катнашкан диләр. Әнигә ул иректә йөри? Әнигә аны җавап куймыйлар, Менә ансын әйтә алмыйм, тугандай. Ник дип әйтсәң, белмим, Шакир бик сак кеше. Андый шайкага катнашырмы икән? Бахтияр, бушата торыгыз. Әмин Картлаван янына барып киләм. Астартан ул Шакир Сираев. Теге вакытта Сабан туенда керешкәндә ачуы килеп җибәрмәдеме ул мине, әллә яман уй беләнме? Тукта. Кая күрдем соң мин аны? Юк, моңа хәтле. Төзелешкә хәтле. Asker! Pasaga torulur, beton bir yerde. Tizre, tizre! Kim ol kışkıra? Koyda? Ana onda! Ana tegi başta! Koyda? Biyelip turgan beton yartı saattan yaramaslık bulup katıp kala bit ol. Koyda? Ana teginde. Şakir? Sirayev? Sen nişik mında? Hatırlıyorsun mu meni? Alla başına sana böyle suqaş miyen aktı mı? Tukta. Sirayev, Şakir, sana kişiler, mene koya izlerini yaşırgensin. Avulda seni hatırlıylar, unutmaslık izler kaldırdın sen. Mirsayit, min gayıplımını, Минем битке түкіргәш, мин аны сүртіп рахмет әйтергә тиешмени? Синең битеңә халык түкерде. Халык. Шуларны, ярлы ябагайларны, җирне ихтирам итә алмаганнарны, ялкауларны, синең кулыңа су китереп салмый торган кешеләрне син халык дип атыйсыңмы? Халык. Йортлар, заводлар төзегән, ипи үстергән, җиргә тирен канын биргән кешеләр генә халык дигән даһи сүзгә лаек. Кайт туган якка, авылыңа. Халыкка тезләнеп гафу итүен сора. Яза бирсә, гадел, намуслы тормыш белән акла. Син миңа ярдәм итәрсеңме? Мин дә синең кебек монда завод күтәреп ятам түгелме соң? Әйтермен. Барын да әйтермен. Коммунист сүзе. Demek kahar sokkan komünist. Düşman! Hazır. Möngüge
нигә тончыктың инде? Мәетләр сөйләшмиләр, дәшмиләр. Так. Яшибез без, күгәрченкәем. Кризисны уздырдык без. Дошманнарга үч итеп яшибез. Безнең организм белән үч кабыргасының нәрсә ул? Нәрсә, доктор? Минем кабыргаларым сынганмыни? Без аларны ямадык, Ардуаныч. Кабырганы да, кулыңны да ямадык. Ә менә умрау сөяге озаграк ялганыр. Анда, Ардуаныч, Зөлхабирә сезнең яңа килгән. Зөлхабирә? Кірсен, кіртігіз, пожалуйста. Хәзер. Мирсәет абзый. Шу, балакайым, шу. Кирәкмәс, жылама. Юк. Хәзер. Йыламыйм, Мирсәет абзый. Менә сезгә кыр чәчәкләре. Менә монысына зур рәхмәт. Җир исе, кояш чылысы, һава дымлыгы, хушлыгы сеңгән аларга. Туган яклар искә төшеп китте. Яшьлек вакытлары, су буйлары, сабан туйлары. Гафу ит, балакаем. Мин карт җүләр хискә бирелеп синең әрнегән йөрәгеңә тоз салдым, балакаем. Кичер мине. Мирсәет абзый, син рөхсәт итсәң, мин инде бәрәзнәктән китәр идем. Бик авыр бит миңа монда. Бер генә минутларга да исемнән чыкмый бит ул минем. Төшләремә керә. Көлә-көлә урманнарда йөрибез. Кулларны тотышып йөрибез. Төнлә мин аны кояш итеп, ай итеп, йолдызлар итеп күрәм. Я Раббым, нинди сөенечләр белән керә ул минем төшемә. Әйт, Мирсәет абзый, син ни дисәң, шул булыр. Күңел кушканча эшлә, балам. Берәү дә сине гаип итмәс. Без озакка түгел. Ярамый. Анда, Ардуаныч, синең бригада килгән. Берничәсен кертимме? Керсеннәр. Күзләреңне сөрт, Зөлхабирә. Сөрт. Үлгән артыннан үлеп булмый. Яшәргә кирәк. Нәфүшнең истәлеге ул безнең тормыш, синең тормыш. Һәм ул якты, күңелле, гадел, намуслы булырга тиеш. Шулай, балакаем. Керегез. Тик озакка түгел, шауламыйча. Рахмат. Исәнме, кырдар? Исәнме? Шулай диген. Ну, малай, мәрдегә уратып та күрсәткәннәр үзеңне. Мыеклары гына калган. Биләүдәге бала. Мыеклары гына калган, Исән. Булгас, Мирсәет агай йөзгә тиклем яшәр. Баш белән мыек исән булгач, ул аяк бәйләнер әле, Алла боерса. Бәйләнә. Мирсәет абзый, әнигә ул кырткычлар муеннары асларына килгән, күзләре шәшрәп чыккыр. Нишләп алар ел безнең бригадага гына каныгалар? Аларга бүтән кеше биткәнмени? Әллә безне татар дип басымчак итәләрме алар? Менә без, кырдаш, уйлаштык та шундый бер фикергә килдек. Әгәр дидек, Мирсәет кардаш исән сау булып безнең белән сөйләшер хәлгә килгән булса, дидек, без аңардан барыбыз да бер юлы киңәш сорарбыз, дидек. Менә Симай да, Зариф та, Шамук та, Каюм да
Башка егетләребез дә бу хәлләрнең барысын бәйнә гәзиткә язып чыгарга кирәк дип әйтәләр. Менә Зөлхәбирә дә ярдәм итәр. Ул бит язу-сызуга килгәндә мастер. Кулымнан килә торган булса, булышырмын, Бәхтияр абзый. Аллаһ биргән булса, язарбыз да сөенмәсен дошман. Курыктылар булар дип канат какмасын. Шундан біз бригад башыбыз Ардуановка булган һөҗүмгә каршы ударны эш белән җавап биргән булдык. Дошман менә тотсын, учлап, бырышлап, шулар Шу, балакайлар. Ардуан батырның Аллаһка шөкер, башы, кулы, аягы урында. Ана, мигасында гына көлеп ята. Хәзер иң зур сөйнешкә чират җитте түгелме җәмәгать, Ука кызым, Зөлхәбирә. Менә ул свежий гәзит. Сөенче, Мирсәет абзый, бик зур сөенче. Ука кызым, ука. Нәрсә бар? Промышленность төзелешендәге зур хезмәтләре, удар бригада оештырганнары, шуның белән социализм төзелешенең уңышын тәэмин иткәннәре өчен Ленин ордены белән бүләкләнәләр. Ардуанов Мирсәет, Березник химстрой эшчесе, бетончы. Рәхмәт. Рәхмәт, кызым, рәхмәт. Рәхмәт, дуслар. Сезгә дә рәхмәт. Безгә ни өчен әкәмәт? Үзеңә рәхмәт, Ардуан батыр. Без синең иптәшләрең, синең бригад, беләбез синең яхшы дус, яхшы кеше икәнеңне, беләбез синең эшчән, гадел, тырыш, намуслы булуыңны. Менә хәзер сине ил белгән, халык синең хезмәтеңне тиешенчә зурлап, иң зур орден белән бүләкләгән. Ленин ордены белән. Җәмәгать. Хәзер торырга, яшәргә. Акрын гына кроватны тәрәзә буена илтегез әле, җегетләр. Акрын. Акрын. Инде кроватның бер ягын күтәрегез. Заводны, шәһәрне күрәсем килә. Үзебез салган заводны. Березнак каласында һәйкәл бар. Дәү такыр башлы, мыеклы бер кеше биек постаменттан уйчан гына карап тора. Һәйкәлне карарга килүчеләр мәрмәргә чыгып язылган сүзләрне укыйлар. Мирсәет Ардуанов 1886-1959. Укыйлар да уйга калып торалар. Пушкинга һәйкәл бар, шагыйрь. Чайковскийга һәйкәл бар, композитор. Чапайга һәйкәл бар, сугыш герое. Кем ул? Ардуанов. Ник аңа һәйкәл куйганнар? Ардуан батырда әнә шул Маяковскийлар, Чайковскийлар, Җәлилләр кебек иҗатчы иде. Поэма түгел, симфония түгел,
яңа заманны, яңа дөньяны иҗат итте ул. Социализм дөньясын. Менә шуның өчен аңар һәйкәл куйдылар. Рус шәһәрендә татар эшчесенә беренче һәйкәл. Сез язучы Гариф Ахуновның Ардуан Батыр исемле әсәре буенча эшләнгән радиоспектакль тыңладыгыз. Әдәби драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам.